Жәмәғатында вақыты біткәш үзіліп кетті де айтасым келген Түстүбә шәһәрендә элек шул теге Муса Жәлил келген 2 көн булган, Абдрашитов дусында булган. Шуны миңа андагы Мифтахова ханым, Рашида ханым сөйләгән, шуны мин аны кыш көнне видеога төшердем, хатта шулай келген икән Муса Жәлил дип. Анда ни урыс әйтә памятный доска, менә безнең халык шулай яши, менә күрдегезме? Памятный доска шунда язган. Инде бу юлы шуны китеп барам, юк. Инде анда коттедж төзгән дә берсе теге ял итүчеләргә бүлмәләр ясап куйган, верандалар, балкон, акча ясарга. Мин инде нәрсә әйтергә дә белмим. Шундагы татарлар никтер яклап тормаганнар. Аларның мәдәният йорты да бар, хатта алар бераз актив эшләр дә бар. Ну мин әйтәм, яри, әле ашыкмыйм мин кызу аларга бәя бирергә ашыкмыйм. Нәрсә әйтәс килә? Менә безнең шул теге татар теле дип әйтәм, мәсәлән, төрки дәүләтләренә барасыз, сезне анда аңлыйлар дип. Менә сөйләшеп киткән туган белән монда нәрсә әйтеп китте ул? Менә шул теге мусафир, путник ди. Ә мин улап торам, җәмәгать, ә безнең татар телендә йөзләрчә гарәп теленнән кергән сүзләр. Әйе, гарәп теленнән кергән сүзләр бар, фарси бар. Мин аны Таҗикстанга барганда урамда китеп барам, шунда мазаклап сөйләгәнем таҗикларга. Сез мәйтәм җәмәгать, безнең татар сүзләрен урлагансыз дигән, алар көләләр. Якшәмбе, душәмбе, сишәмбе, чөнки якшәмбе, як дигән бер, шәмбе дигән көн. Шулай душәмбе, икенче көн, өченче көн. Шулай әйтәләр мәсәлән. Гарәп теленнән күпме сүз килгән. Гарәп иленә барасың, кагазга язып аласың. Инде таныш сүзләр сиңа, шул таныш сүзләрне кулланасың, алар ичмасам син белән сөйләшә. Мин әле уйлап торам, менә кеше бара, гарәп илләрне, хәзер блогер әйтә, гарәпләр алдыйлар. Алар аферист, әле бер Гарәбстаннан, Сүриядән берсе теге качаклар, шул качак туганнары, хатта Алепподан качкан. Мин аларны фатир, кира аренда дип әйтәләр, төркчә биргәнем, шунда ханым бар, бик яхшы гына ханым, теге УФМС шуннан җитәкчесе. Гарәп икәнне белде дә, беләм сезне гарәпләрне сез алдыйсыз шулай дип, мин гарәп илендә булдым, мине алдадылар дип мин уйлап торам. Сез җәмәгать Коръән Кәримнән алыгыз да 95-ме, 96-ме сүрә бар. Горе вам обвешивающий дигән. Шул берничә җөмләне өйрәнегез. Гарәпстанга баргач, алыгыз да бер сатучы янына килегез дә, әйтегез, бер товарны алу алдына бисмиллаһир-рахманир-рахим дип шул берничә җөмләне әйтегез, анда гарәпчә әйтелгән Коръән сүрәсендә горе вам обвешивающий дигән. Шунда карагыз йөзегенә, әгәр дә ул тетрәнеп китсә, минемчә ул я курка инде алдарга, я ул мусулман кеше. Әгәр дә ул куркмыйча торса, инде бу аферист, инде бурылыбызга китегез яныннан. Менә шуны әйтәс килә. Һәр кайчан хәйлә татарны менә хәйлә халкы диләр. Каян менә татары хитр ди. Нигә? Алар гарәп илләрне, төрле илләр сәүдә яш, анда сәүдәгәрләр әйтә, на базаре 2 дурака ди. Шуңа күрә ул гарәп илендә мәсәлән аны алдап йөргәннәр, ул шуңа гел уйлап торган. Ничек мине алдамаслар дип. Шуңа күрә ул кайткач та менә монда алдамаслар дип гел уйлый. Шул менә инде ни әйтәсеп килә, бездә инде хәйлә халкы инде бик гади жаның булса, простодушный, анда да простота хуже воровства дип әйтәләр. Менә әйтәсеп килә шуны. Шул нинди сүзләр кергән, кызыксынса, анда менә әйтәләр, сүзлекләр чыгаралар. Элек менә күрдегез, Павел Воля, ул Ләйсән Үтәшевгә әйләнгән, тегесе яри шунсы балаларына урыс исем бирсә дә, шуңа карамастан татар телен брас нигә аңлатып биргән. Павел Волевич чыгыш ясаганда сөйләде, аркан, таракан, бәре дә ул татар теленнән сундук дигән, һәммәсе ди ул бит татар теленнән икән дип әйтеп салды. Күрдегезме, менә шундый дәрәҗәле танылган кеше әйткәч инде. Шуны әйтәс килә. Ул була кешегә шул гел язып аларга да, ул шуны өйрәнергә бик уңай, ул сүзләрне беләсең. Мәсәлән, шул инде мин Коръән китабын укыганда әле Крачковскийның китабын алып урыс телендә, анда миндә 21 кассета бар, шуны мин кышкыртып куям да, тыңлап ятам. Менә фәссәмәвати дигән, арт дигән, теге ягъни һава, җир дигән, камары дигән, ягъни ай, күп нәрсәләрне шулай өйрәнә башладым гарәп телен. Шулай бер вакытта әйтә идем.
миңа месен 5 минутны 3 минут Құран китабын тыңлатыгыз, мен сезгә әйтәм, кайсы сүрәдән кайсы нәрсә табам, шул ук менә урыс телендә табып бирәм шул. Чөнки кайсы сүзләр анда инде рефрен бара, я бани Исраиль ниматил куруни, сын Израиль, помните милость мою дигән, аны инде сүз дә юк. Әйе, кайсылар бар, ана мин авылга кайттым, бер казак малае тотына, мин ди барам ди, анда ди каяр кунакка эш буенча мине ди әллә ничек теге харам ризык ашаталар, шулай инде әйтмим инде нинди харам, аңладыгыз. Мин ага 2 тапкыр, 3 тапкыр айттым, ул соңыдан аңлады. Мен әйтәм, анда бар шул теге Бакара сүрәсендә язылган, там бисмиллахир-рахманир-рахим, анда әйткән: "И запрещены вам мертвечина, кровь животного, мясо свиньи и все, и все то, что заколото не с именем Аллаха. А кто же вынужден, не будучи нечестивцем, то нет в том греха, ибо Аллах милостив прощающий" дигән. Менә шуны әйттем, анага кабатлап әйтәм, ул бер 2 сүзендә ятлап алганда, шул миңа яңадан менә мине алдап ашаталар, шас көләләр. Син бит мусулман, ник ашадың диптеләр. Мен әйтәм, ул бит кеше я армияда хезмәт итә, анда рөхсәт бирелә. Анда я төрмәдә, Алла сакласын, кеше утыра, анда рөхсәт бирелә. Я далада хәлсез кеше йөри, анарга ярый. Ул менә ризыгы мул булганда ашаганы гөнаһ була, ул шуны әйтәс килә. Ул бүтән нәрсәгә көйләп куйганнар анда кешене. Хатта тәһарәт алырга да кыш көне суык булса, мен әнә декабрь айында булдым Төркиядә, алар уйламыйча суыкта тәһарәт алып торалар. Анда әйткән, әгәр дә сиңа куркыныч куркынычлы булса, салкын судан тәһарәтне ясамаса да була, тамуммы шул нәрсә кеше эшли, шулай итеп куя. Юк, кеше менә күбесе менә ул кайта утыралар. Мин ничә кешене күрдем, алар өендә, авылда мусулман шул динне өйрәнәләр, тыңлап карасаң, күрше бүлмәдән алар гел шул теге TikTokны, гел теге шортларны карап утыралар. Шул вакытта аз булса да иртә белән торды кеше. Менә мин хәзер инглиз телен өйрәнәм, әле иртә белән. Шул кебек иртә белән кеше, мәсәлән, аз гына бер 5 минут, 10 минут көн сайын укып торса, башына кирип кала ул, шулай әкрен башкорт халкында бик яхшы әйтем бар, тама күл була ди. Шул кебек билем дә җыйнала. Шуңа күрә әле кеше сүрәләрен өйрәнә, аны укымый, шулай онтыла ул. Шунасын теге кеше алтынны югалтса күбрәк кайгыра, билемне югалтса бер дә кайгырмый. Хәзер халык билем белән мактана, алтын белән йортларны матурлап тизеп куялар, төрлечә һәр ярышалар, акча куып. Мин менә урыс телендә арпарга барган иманда Төстүбә урамларындан. Шунда әйтәм, элек кеше татарлар монда урыста карбызлар үстереп, этләнеп шунда яшәгән, алар үзен бәхетле сизгәннәр. Чөнки без барганда алар йөзләре ничектер нурланып торадыр. Сыйырлар тотканнар, этләнеп, сыйыр савып, мал карап, җәй көнне кайсы вакытта уңышлы булмый җәе, яңгыр булмый, карбызлар уңмый, алар шунда да карамастан безне ачык йөз белән каршы алалар. Хәзер кем мәсәлән тушчыларны кертә, шуларга без бармыйбыз, кунак туганнарга, чөнки алар акча кырты, акча өйрәнгәннәр. Мин бармында туганнарым элеп киләдер, барадыр. Хәзер барсам, мин уйлап торам, бәлки алар шул теге бардым, конфет күтәреп, кунырга урын юк дип, ул әйтә, чәй эчерделәр дә, мин конфет белән урын юк дип әйтәм. Мен әйтәм, менә шушы верандада бер простыннан җәй көнне бит. Алар тушчыларны кертә башладылар. Шуңа күрә миннән бит акча керми. Әйе, шуңа күрә шулай. Менә күрдегезме, халык үзгәрә менә ничек менә. Шул бик ашакылеккә әйләнә башлый. Шуны әйтәс килә, ул менә безнең кемдер әйтәм, авыр яши, татулыкта яши, дуслыкта яши, шатлыкта яши, кунакчылык күрсәтә кергән кешегә, кайсы вакытта ачлы туклы яши. Соңдан бер әйтә, әнә син тушчыларны кертә башла, бер 4-5 карават яса, бу ясый, шатланып китә. Мин мәсәлән, яхшы ди. Шунасын ул шатланып 5 кеше кертә, күршесенә мактана башлый. Менә мин 5 кеше керттем, акча керә башлады. Күрше әйтә, мин дә 10 кеше фәлән акча алдым ди. Бу инде теге червь сомнений диләр бит инде. Шул татарча ничек инде шикләнү куртымы инде. Бу шикләнә башлый. Мин инде бәхетле кеше түгел, бәлки күрдегезме, менә кеше күрше арасында мин ни икән, хәер икән,
нәрсә инде онтым инде шундый фақир икән, ярлы ягъни дип. Шунасын ул 20 кеше кертә, ә күршесе күрә дә көнләшеп 30-ны кертә. Әле менә мин узамый гына ничә көн үтте, бер казак мине туган авылыма алып барды. Мин инде шул иш туган апама бардым, ана чәй эчтем. Ул 2 сагать буенча сайрап утырды. Менә ди шундыйларны ясыйм, кулымнан бит нәрсә килә, мин ди өйдә бит нәрсә ремонт ясыйм, төзәтәм, тегеләй булай ди. Мин ди җәй көнне ди 70 урысча әйтәләр, одновременно бер вакытта 75 кеше бер юлы ял итәләр бездә ди. Мен әйтәм, теге бездә татарда мазаклап, Алла ди, шун кебек. Инде мен әйтәм, бу бигрәк тә инде карагыз нәрсә, шундый нидә байлыкта яши, а шул хаман нәрсә ди, хатын мин чыклап ди, куп чыгарды ди. Менә православ татар караса, күңеле булсын, мин аны ширкәүләрне күрсәтәм. Шул хатын куп чыгара ди, шыкый ди, иди хоть деньги зарабатывай дип әйтә ди. А өйләрендә бәлки сандык тулы акчадыр инде. Күрдегезме, җәй көнне 75 кеше көн сайын. Менә шул нәфис дигән татармы, казак әйтә, казак нәфсе ди. Бездә нәфис, ягъни шул теге кешенең ние, кымсызлыгы хаман дөньяга туя алмый. Дөньяга кайсы вакытта бар бит, китапта нитәләр, гадани дип әйтәләр. Ул нинде гунах дип санала исламда. А шуны әйтәсе килә, менә Коръән китабын тик наугат ачыгыз, бәлки бер магыз килеп төшер, анда шул теге дөнья байлыгын җына кешеләргә турында нәрсә дип әйткән, табыз, я Google-да җыеп карагыз, что говорит Коран о людях, которые накоплением капитала занимаются. Шуны тыңла укып карагыз, менә шунысы кызык булыр. Менә шул белән тамамлыйсым килә. Менә теге тел безнең тел белән дин, гарәп илләрендә әйтәләр, исламда милләт юк ди, а үзләре Саудовская Аравия ди, Арабская Республика Йемен ди, Арабская Республика Египет ди. Мен улап торам, а никсез арабский да әйтәс. Безгә дә татарга була инде, алайса, шулай нитергә инде. Татар дип, ник безгә менә үз телебезне инде сакламаска. Приехали, что ли? Менә бәлки шул тамамларга да буладыр. Нигә бармыйбыз әле без теге авылга пока? Юк да. Яри, җәмәгать, игътибар өчен рәхмәт. Шушы белән тамамлыйм. Әле бара видеолар булса урысча булыр, соңдан бәлки Татарстанга Алла берсә кайткач, яңадан тагы кабатлармы, тик сездән тора. Әгәр дә сез карамасагыз татар телендә, мин дә бәлки бик сирәк чыгармын аны. Үзегез карагыз. Каждый человек кузнец, хозяин своей судьбы, шуңа күрә мин сезне таләп итәлмим сезгә. Үз телегездә карагыз, сөйләшегез дип, сау булыгыз.